Үйдейдік. Ашуланмасам, қора. Біздің участковый қызық кіші болып шықты бит әлі. Дәүләт Советы фойесі бүген кино төшерү мәйданчыгын хәтерләтте. Яңа гасыр каналының узган ел чыккан иң популяр сериалы бер хәлне уйнаган мизгелләрне комиссия утырышына җыелучыларга тәкъдим иттеләр. Татарча сериал нәкъ менә Татарстан президенты каршындагы әлеге комиссия һәм Татнефть ярдәме белән төшерелде. Как говорит Эби, шакырганда барырга кирәк. 40 сериалы фильм төшердек. Һәм менә шусын әйтәсе килә, яңадан менә бу сезонда тагын бер фильм төшерәчәкбез. Анысы инде авыл турында, авыл хуҗалыгы турында, фермерлар турында. Бу фильмда бик кызык булачак. Шул хәтле рәхмәтем зур. Бу комиссия безгә булышты, акчасын да табарга, менә хәт төшерә башлыйбыз. Татарча кино төшерүдә, яңа җырлар яздыруда, татарча китаплар чыгаруда комиссияның ярдәме зур. Әлеге интерактив күргәзмәдә башкарылган эшләрнең бер өлеше генә урын алган. Шаян ТВ каналы белән тыгыз хезмәттәшлек нәтиҗәсендә Шаян Әлифба, Мин татар баласы, Балачак җыры һәм башка проектлар барлыкка килгән иде. Комиссия белән эшләнгән һәрбер проект ул уңышлы һәм халыкка барып җитә. Аның нәтиҗәсе шунда. Халык ул балалар, үзегез беләсез, балалар ул безнең яшь буынга кичкенәдән без татар теленең тәмен, ләззәтен үстерергә ярдәм итәргә тиеш. Татар җырын бөтен нечкәлекләре белән башкару осталыгын кунакларга Миләүшә Тәминдарова җитәкчелегендәге дәүләт камера хоры күрсәтә. 2021 елда Мәйдан каналы комиссия ярдәме белән танылган җырларга клиплар төшергән. Мәйдан музыкаль телеканалы үз репертуарын мәгънәле җырлар белән яңарту баету максатыннан Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе мәсьәләләре ярдәме белән 15 клип һәм 150 сәхнә язмасы төшерде. Үз алдына китерәсез, менә ничә артистка, менә халыкка танылырга мөмкинлек булды дигән сүз бу. Чөнки ул артистлар арасында дәрәҗәле артистлар да бар һәм әле танылып килүчеләр генә дә. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе өлкәннәрдән алып, кечкенә балаларга төрле өлкәләрдә үзләрен сынап карау өчен мөмкинлек бирде. Әйтик, Мин татар баласы проектына килгән эшләр. Рәсем конкурсы. Ул Шаян ТВ каналы белән берлектә тормышка ашырылды. Республиканың төрле районнарыннан балалар үзләренең ни дәрәҗәдә татар әкиятләрен белүләрен күрсәтте. Мондый мисалларны мәгариф, мәдәнияттә, фән өлкәсендә күпләп китергә була. 2021 елда тормышка ашкан проектлар турында комиссия әгъзалары, депутатлар, министрлар, галимнәр катнашында узган киңәшмәдә сүз барды. Марат Әхмәтов үрнәк мисалларны китерә. Татар теленә тәрҗемә ителгән уку асбаплары федераль исемлеккә кертелде. Балалар бакчаларының уку методик базасы ныгытыла бара. Татар теле кабинетларына интерактив такталар, мәктәпләргә күренекле шәхесләребезнең портретлары әзерләп таратылды. Милли онлайн мәктәбе проекты кысаларында төрле фәннәрдән татар телендә видео дәресләр төшерелә башлады. Комиссия тарафыннан телебезне саклауга һәм юнәлдерелгән һәрбер проект бәйгеләребез Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның хуплавы һәм аның ярдәме белән шул ук вакытта безнең күпләгән игәнәчләрне җәйлеп итеп башкарыла. Татар телен өйрәнү өчен шартлар арта. Хокукый мөмкинлекләр буенча хәл итәсе мәсьәләләр бар ди мәгариф министры. Закон нигезендә киләсе уку елыннан мәктәпләрдә татар теле дәүләт теле буларак мәҗбүри укытылырга тиеш. Тик стандартлардагы искәрмәләр буенча барлык мәктәпләрдә дә түгел икән. Стандартларда рус телендә белем бирүче мәктәпләр өчен Россия халыклары телләре һәм республикаларының дәүләт теле уку йортының яисә мәктәпнең мөмкинлекләреннән чыгып һәм ата-аналар гаризасы буенча гамәлгә ашырыла дигән искәрмә куелган. Бу исә ата-аналар тарафыннан уку предметы сыйфатында туган тел сайланмаганда туган тел һәм әдәбият предмет өлкәсенең мәҗбүрилеген инкар итә һәм фикер каршылыклары китереп чыгарырга мөмкин. Хәзер министрлык федераль үзәккә ана телен һәм дәүләт телләрен һәр уку планына кертүне сорап хат юллаган. Татар телен дәүләт теле буларак куллану һәм аны дөрес язу буенча да проблемалар бар. Моны комиссия тарафыннан үткәрелгән бәйге дәлилли. Татарстанның шәһәр районнарындагы меңләгән элмә тактадагы хатаны төзәттерәләр. Әлегә дәүләтнеке булмаган оешмаларның элмә такталарын ике дәүләт телендә дә язуны мәҗбүр итеп булмый. Булсын өчен законга үзгәрешләр кертүне сорап Марат Әхмәтовка мөрәҗәгать иттеләр. Бу җаваплы зур эшне сезгә тапшырабыз, Марат Готович. Башкарып чыгарсыз дип ышанабыз. Һәм инде әлбәттә без менә шушы канун тормышка ашса, бары тик үзгәреш кертергә кирәк. Нюанслар гына инде. Безнең дә кулыбызда көч булачак.
Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе Татмедиа Республика агентлыгы белән актив хезмәттәшлек итә. Газет-журналларда үрнәк татар гаиләләренә, шәхесләргә, бишек җырларына һәм башка гореф-гадәт йолаларга игътибарны арттыра торган мәкаләләр даими басыла. Ә менә татар телендә яза алучы журналистларны әзерләү проблемасы кала бирә. Татмедиа акционер җәмгыяте каршында журналистика мәктәбе оештырылды. Татарстан журналистикасында белгечләр үстерүдә Казан Федерал университеты журналистика һәм медиа коммуникациялар югары мәктәбе үз өлешен кертә. Ләкин татар телендә юнәлеш буенча бюджет урыннары җидәү генә. Республика президенты юкләмәсе нигезендә 18 һәм 19 елларда барлыгы 16 студент институтка урнаштырылды. Тел проблемасын хәл итү, туган телнең куллану даирәсен арттыру максатында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе булган проектларны дәвам итә һәм яңаларын башлый. Әлегә Марат Әхмәтов әйтүенчә, бу эшкә һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Финансларга барып терәлмәгән бик күп эшләребез дә бар. Хәтта һәрберебез үзебезнең хезмәт урынында үзебезнең көндәлек башкара торган эшебезне, чөнки башкара торган эшебез бәйле нәкъ телебез һәм милли традицияләребез белән бәйле. Biz аны җитдирәк җаваплырак башкарсак та, ул да безнең комиссия эшчәнлеге өчен, милләт язмыш өчен файдалы булачак. Татар телен саклау комиссиясе һәр өлкәдә зур эш алып бара ди утырышта катнашучылар. Монда Марат Әхмәтовның төпле сүзе, киңәшләре һәм абруе зур роль уйнавын искәртәләр. Безнең өчен ул үрнәк булып тора. Без хәзер безнең сораулар өчен милли рухы саклау сорауларга хәзер бик зур игътибар бирелә. Марат Готович ул әйткән сүзне ахырына җиткерүче, эш белән халыкка һәм бөтен тирәлеккә җиткерүче, аңлатучы һәм аны күрсәтүче, тәсвирлаучы, дәлилләүче иң зур шәхесләрнең берсе. Әлбәттә, бөтен проектларны үзе игътибар белән карый, барысында. Менә башта без аңа концепциясын бирәбез. Аннан соң урталаш проектны эшләгәч, аннан соң инде бөтенләй эшләп бетергәч, һәр проектта менә үз проекты булып карый ул. Татар телен саклау комиссиясенең бу утырышында министрлыкларга эш юнәлеше бирелде. Әйтик, милли мәгариф өчен педагогик кадрлар әзерләү, татар мәктәпләренең укыту методик, материаль техник базасын ныгыту, туган телдә иҗади конкурслар уздыру. Кыскасы, комиссия ярдәме белән җанланган милли тормышны тагын да кыздырып җибәрү. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.